Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Иртә язгы культураларны утырту тәмамланган. Чәчү эшләре ахырына якынлаша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ознакайда мәчеткә нигез ташы салдылар. Бала һәр яктан үсә, камилләшә, мустақил булырга өйрәнә. Чыгарылышлар дәвам итә чираттагысы музыка мәктәбендә. Әлмәт авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре язгы чәчү эшләрен дәвам итә. Бүген районда бертөкле культуралар 35 мең гектардан артык мәйданны биләячәк. Шуның 25 780 гектарын язгы культуралар утыртылган. 9300 гектарында көзге будай үсә. Һава торышының тотрыклы булмауы авыл уңганнарына кумашау итми. Көннең һәр минуты кадерле. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Чәчүгә күптән төшсәләр дә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре әледә булса басуда. Өзлексез явып торган яңгырлар чәчү компаниясенең сосылуына сәбәпче булды. Шулай да игенчеләр яхшы уңышка өметләрен өзми. Майның чагыштырмача салкын килүе чәчелеп килгән уңышны корткычлардан да булган дымның вакытына алда кимүеннән дә саклый. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүген көзге һөҗүмнең торышы шактый өметле күренә. Алар 9300 гектарда чәчелгән, ә менә чәчү әйләнешендәге 17200 гектар мәйданны техник культуралар били. Кайсыларыдыр инде чәчелгән, кайсыларыдыр әле үз чиратын көтә. Бүген чәчү эшләре барлыгы 35400 гектар мәйданда башкарылган. Бу билгеләнгән планның 73,2% тәшкил итә. Язгы будай 7700 гектарда, арпа 10335 гектарда чәчелгән. Борчак чәчү тәмамланган. Ул 1612 гектарны били. Ә менә бөртек өчен кукуруз һәм кара будай чәчү әле башланды гына. Идарә начальнигы Фәнис Шәрәфиев сүзләренә караганда, Кишүчәт Такарликов исемендәге хуҗалыклар чәчү компаниясенең лидерлары булып тора. Бу хуҗалыкларның утыртыласы җир биләмәләре дә башкаларныкы белән чагыштырганда күләмлерәк. Чәчү компаниясен тәмамлаган предприятиеләр арасында Чагылтау, Березовка, Чишмә, Аппак, Агрораздолье, Транснефть хуҗалыклары. Моннан тыш районда яшелчә утырту да бара. Халыкны кәбестә кишер, яшеллекләр белән тәэмин итү бурычын деревня авыл хуҗалыгы кооперативы үз өстенә алган. Бүген Әлмәт районы предприятиеләрендә иртә язгы культураларны утырту тәмамланган. Шул ук вакытта әле һаман да басуларда карабудай, рапс һәм кукуруз ише культураларны чәчү дәвам итә. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ислам дине мөселманнарны халыкны иманлы, мәрхәмәтле булырга өйрәтә, яхшылыкка инди. Әлбәттә инде бу юнәлештә халыкны бер йодрыкка җыеп туру урыны мәчетләр үти. Ознакай районы Урсай авылында яңа мәчеткә нигез ташы салынды. Бу изге гамәл авыл халкы өчен зур бәйрәм булды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул һуаллаһу ахад. Бүгенге көндә Урсай авылы җирлегендә 2 мәчет эшли. Чит җирдә яшәүче якташыбызның яңа мәчет салдыру ниятен авылдашлар хуплап алды. Шул уңайдан 14 май көнне Урсай җирлегендә бәйрәм тантанасы оештырылды. Ознакай районы башлыгы Марсель Зөфәр улы Шәйдуллин, район шәһәр имам мөхтәсибе Азат хәзрәт Талибуллин, авыл хәзрәтләре, район советы һәм җирлек депутатлары, кунаклар катнашында Мөхәммәд Закир мәчете нигез ташы ачу тантанасы булды. Зур бәйрәмгә әйләнде бу вакыйга. Яши карты, кайткан кунаклар шунда җыелды. Коръән укыдылар, дуга кылдылар. Изге эш башлануга шатлану, сөенү һәр кеше йөзендә күренде. Әлеге үтә дә саваплы эшне башлап җибәрүче булып, тамырлары белән Урсай авылына барып тоташкан изге ниятле ханым Мусина Рәсимә тора. Репрессия курбаны булган бабасы хөрмәтенә Урсай авылында мәчет төзеләчәк. Ознакай районында төзелгән мәчетләр арасында 50нче мәчет буларак тарих битләренә кирип калачак. Тантананың икенче өлеше табын артында узды. Барлык килгән кунаклар, авылдашлар, балалар бәйрәм пылавы, шурпа белән сыйландылар. Кичкенәләр өчен күңелле уен оештырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Рамил Исламов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәттә күркәм гаилә муниципаль бәйгесенең финалы үтте. Анда балалар бакчаларында тәрбияләнүче балаларның гаиләләре көч сынашты. Әлеге бәйге бездә беренче тапкыр гына узмый. Аның максаты татар телен үстерү, милли гореф-гадәтләребезне саклап калу. Татар кызы, татар малай һәм менә ниһаять күркәм гаилә. Әлеге бәйгеләр арасында уртаклыклар җитәрлек. Алар барысы да татар телен үстерү, милли гореф-гадәтләребезне саклап калуны максат итә. Район дәрәҗәсендә уздырыла торган бәйгенең финалы балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә үтте. Чөнки нәкъ менә иҗат аша гаилә берләшә, иҗат итеп милләтне үстерергә була, ди оештыручылар. Иҗтимагый оешмалар белән бергәләп, бөтен дөнья татар конгрессы белән бергәләп, Аккалфак хатын-кызлар оешмасы белән бергәләп, без гаилә кыйммәтләрен
саклауга һәм аларны киләчәк буыннарга тапшыру буенча зур эшләр алып барабыз. Һәм инде безнең хезмәтебез дәвамлы булыр дип ышанабыз. Балалар бакчаларында сойлап алу турында барлыгы 53 Әлмәт гаиләсе чыгыш ясаган. Финалда исә 9 гаилә очрашты. Биредә алар үз гаиләләрен гадәти булмаган иҗади формада тәкъдим итте. Нәтиҗәдә җиңүче итеп Исламовлар гаиләсе танылды. Сәхнәгә чыгар алдыннан да аяклар калтырады. Чыгып баскач та иреннәр калтырады. Гран-прины ишеткәч, бөтен битем ыеп китте. Ура! Сөендік шундай бекінәк. Шундай әле һаман да ышанып бетеп булмый. Калабызның театр сөючеләре 77-нче иҗат сезонын япты. Әлмәт драма театры өчен 7 саны бәхет китергәнме? Җавап киләсе сюжетта. Театр сезоны ябылу ул беренче чиратта башкарылган эшкә нәтиҗә ясау, казанышлар белән уртаклашу. Быелны да Әлмәт татар дәүләт драма театры коллективы тик ятмады. Сезон ачылышында ук Халид Хәсән романы буенча җил артыннан спектаклен әзерләп тамашачыларны куандырды. Аны Россиянең атказанган артисты, Алтын битлек милли театр премиясе лауреаты Камил Тукаев сәхнәләштерде. Артыннан спектакль 3 фестивальгә чакыру алды. Бер юлы менә 28 көнне без китәбез Түбән Тагил шәһәренә, Кече шәһәрләр театрлары фестиваленә 16 спектакль арасында ярышачак безнең спектаклебез. Аннары без көз көне Воронежга барабыз Платонов фестиваленә, шуннан Грозныйга китәбез Чечня башкаласына, анда Россиянең милли театрлары фестивале көтә бу спектакльне. Моннан тыш театрыбыз Хәсән Сәриян әсәре буенча куелган Агайделнең аръягында Зөлфәт Хаким романы буенча Ана җыры спектаклен куйды. Шулай итеп барлыгы 6 премьера тәкъдим итте. Әлмәтне җырлый иткән 2 мәшһүр шәхес Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәис Нәгыймов һәм республиканың атказанган сәнгать эшлеклесе Нур Әхмәдиевне искә алу кичәсен оештырды. Әлмәт театры республиканың кече шәһәрләре арасында беренчеләрдән булып зур фестиваль эшчәнлеген башлап җибәрү белән дә дан казана. Бу эшчәнлек шулай ук уңышлы дәвам итте. Ә шулай да бу сезонның яңалыгы атказанган тамашачы исемен гамәлгә кую турындагы карар кабул итүе. 18 тапкыр килгән кеше бар, 21 тапкыр килгән кешеләр бар. Без аларга бик рәхмәтле. Шул хәтле тугры тамашачыларыбыз барлыкка килде һәм без аларга күкрәк билгесе дә бирәчәкбез. Аларга бүләкләр әзерләдек, спонсорларыбыз бар, аларга бүләкләр бирә торган. Шуңа күрә атказанган тамашачыларны бөтен Әлмәт халкы белер дип исәплим һәм шушы акциягә, бу проектка тагын алга таба да кушылырлар дип уйлыйм. Әлмәт татар дәүләт драма театрының атказанган тамашачысы исеменә Ксения Чирышова, Винсент Кузяков, Энҗе Борханова, Ольга Алапушева, Фазыл Вәлиәхмәтов лаек булды. Аларга истәлекле бүләк һәм күкрәк билгесе, шуңа өстәп киләсе сезон ачылышына чакыру билеты тапшырылды. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында гадәти булмаган күргәзмә ачылды. Калабызга күренекле Игорь Корабельников үзенең кашыклары коллекциясын алып килде. Игорь Васильевич Корабельников – галим, сәяхәтче, медицина фәннәре докторы. Башта картиналар белән мавыккан коллекционер, соңрак кашыклар җыя башлый. 20 елдан артык дәвердә аларның саны берничә меңнән артып китә. Корабельников коллекциясында 5500-дән артык калак һәм кашык бар. Әлмәт җирлегенә ул шуларның 750-сен алып килгән. Корабельниковның Әлмәткә алып килгән коллекциясендә бик борынгы табылдык кашыклардан башлап, хуҗа заказы буенча эшләнгәннәре дә бар. Агач, бакыр, бронза, көмеш кашыклар янәшәсендә кыйммәтле һәм ярым кыйммәтле ташлар һәм минераллардан ясалганнары, төрле сәяхәтләрдән үзе һәм якыннары алып кайтып бүләк иткәннәре бихисап. Ложка – это тот предмет, с которым мы встречаемся с утра. Чай, кофе пьем, днем встречаемся, перед сном встречаемся. То есть предмет, который все время находится с нами. Игорь Корабельников Россия рәссамнар берлегенең Россия мәдәниятен үстерүгә ярдәм иткән өчен көмеш медале, нәтиҗәле педагогик эшчәнлек, югары иҗади казанышлар һәм декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләрен коллекцияләүдә аерым казанышлары өчен Карл Фаберже ишегалды зәркәнчесе орденының зур билгесе белән бүләкләнгән шәхес. Күргәзмә ачылышына килгән әлмәтлеләр аның белән шәхсән таныша алдылар. Өстәвенә Игорь Васильевич кунакларын кашыклар белән үзе таныштырды. Сегодня я считаю, что коллекционеры не только возвращают в Россию ценности, которые, допустим, после революции были вывезены. Минем фикеремчә, коллекционерлар революция чорында илдән чыгарылган байлыкларны кайтаручылар. Моннан тыш алар әле замана рәссамнарын да үстерүгә ярдәм итәләр. Без алардан заказ белән эшләтеп коллекцияны тулыландырабыз. Бездән соң бу коллекция Россиядә калачак бит. Ему оформил заказ, поддержал художника, а в России останутся, я же с собой никуда эти ложки не унесу, в России останутся произведения уже и современных. Зәвык белән эшләнгән һәм күп чорлар илләрнең тарихын, халыкларның көнкүрешен һәм гореф гадәтләрен чагылдырган кашыкларны Әлмәт картиналар галереясенә килеп күрергә була.
Рәдифә Нығманова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Мәдәниятли кешене кечкенәдән тәрбияләү хәерле дип белгечләр. Чөнки музыка, сәнгать дөньясында үскән балалар матурлыкны тоя белә торган була. Калабызда мондый мөмкинлекләр җитәрлек. Бездә сәнгать, музыка мәктәпләре күп санлы иҗат студияләре эшләп килә. Шуларның берсендә 3нче номерлы балалар музыка мәктәбендә тагын бер төркем балаларны зур юлга озаттылар. Резида Гыйбадуллина 3нче Әлмәт музыка мәктәбендә 1нче сыйныфка укырга барганда ук килә. 8 ел дәверендә кулына смычок тота белмәгән бала тылсымлы музыка дөньясына сәяхәт итә. Скрипкасы белән бергә үсеп, күп санлы республика, Россия һәм халыкара фестивальләрдә танылу алырга өлгерә. Резида кебек балалар биредә бихисап. Кулларына 1нче һөнәри таныклыкларын алган 46 баланың икесе алга таба музыканы тормыш юлдашы итәсен төгәл белә. Күпчелегенә әле бу юлдан киткәнче башта гомум белем бирү программасын үзләштерәсе бар. Наши дети участвуют во многих конкурсах, начиная от городских и заканчивая международных. Безнең балалар республика халыкара бәйгеләрдә уңышлы чыгыш ясый. Мисал өчен, Сандугач Сайрат илен фестивалендә безнең скрипкачылар җиңү яулады. Шулай ук быел безнең балалар республиканың яшь симфоник оркестры белән бергәләп орган залында чыгыш ясады. Тем, что достигнута уже другая планка, в плане, что наши дети участвовали в составе молодежного симфонического оркестра Республики Татарстан и играли в органном зале. Бүген мәктәптә 363 бала музыка буенча һөнәри белем ала. Алар белән югары квалификацияле белгечләр эшли. Танлы музыка уен коралларында уйнарга өйрәтүче Алсу Сибагатова сүзләренчә, балаларның талантын үстерү юлында укытучы ата-аналар белән кулга-кул тотынышып атларга тиеш. Бала һәр яктан үсә, камилләшә, мөстәкыйль булырга өйрәнә. Шулай ук мәктәптә дә үзләренең талантларын күрсәтәләр. Чыгарылыш кичәсе барышында укытучылар да, әти-әниләр дә балаларга нәсихәтләрен җиткерде, матурлык юлыннан атлауны дәвам итәргә дигән теләкләрен юлладылар. Кичә балаларның чыгышлары белән үрелеп барды. Рәдифә Нығманова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.